Исәнмесез, хөрмәтле милләттәшләребез. Бүген Дөнья студиясендә кунакта шагыйрь Габдулла Тукай исемендәге дәүләт премиясе лауреаты, безнең Мирас журналы һәм Мәдәни җомга газетасының баш мөхәррире Ләбиб Лерон. Исәнмесез, Ләбиб абый? Исәнмесез. Ләбиб абый, менә мин сезне күптән беләм бит инде. Без сезнең белән чараларда да очрашабыз. Сез бөтен дөнья татар конгрессына да еш килеп йөрисез, әйме? Шуңа күрә ул бит читтән кешене күзәтеп торасың да, нинди гамәлләр кылганы барыбер күренә. Менә мин сезне карап торам, сез һәр вакыт каядыр ашыгасыз, нәрсә беләндер сез шөгыльләнәсез, сез китаплар чыгарасыз, сез һаман башыгыз белән шумган безнең зыялыларыбыз, әдипләребез, шәхесләребез хакында ниндидер мәкаләләр әзерләү белән, аларны халыкка таныту белән кайнашасыз, әйме? Әле мин бер укыган идем, Ркаил Зәйдулла, ялгышмасам, сезнең турыда Ләбиб Лерон ул комбайн дип әйткән сүзне комбайн белән чагыштырган. Менә сез чынлап та бер комбайн шикелле. Менә мондый энергия, мондый теге кулачлап хезмәт итү, ул сезгә каян килә? Ни өчен менә сез шундый юлга кирип киттегез дип әйтимме? Мин аны үзем дә белмим, бәлки ул теге хәзер инде дин юлында да йөргәчтен, мин аны бөтенесендә бер нәрсә дә тик тамалдан гына барлыкка килми дип саныйм. Һәм барысы да теге Аллаһ Тәгалә әкрен генә эзлеклелек менә шундый юлга кертеп җибәргәндер дип уйлыйм. Менә бу минем мәдәни, безнең Мирас журналына килүдә, мәдәни җомгага килүдә минем соңыннан килеп чыкты. Мин бу мәдәни җомганы 90-нчы елларда башлап караган кеше идем заманында, 90-нчы елларда. Ул башын башлап бухгалтерларны хат алган, ләкин финанс буны сәбәпле ул тукталып калган иде. Менә барбер кайтып төште, Аллаһка Тәгалә әйтә син. Бар шушы юлга китеп чыгарды. Бер йөргән, менә ул сиңа китереп чыгарды. Безнең мирасны да мин көтелмәгән уйламам. Мин безнең мираска мин якында килмәмдер кебек ди. Калган утлары булса бер хәләлтек, башка газета, анда ничектер яшеринче балалар газета журналлары булса. Бәлки чагында үскәндә нишләптер менә аны бер кеше өйрәтмәде. Әби бар минем әйме. Әби ул чагында яшь булган инде, ул әле ул 60лар тирәсе генә булган дип әйтергә кирәк. Ул безнең өчен инде хәзер уйлап карасаң 60 яшьлек ханымнар ул әби дип әйтеп тә булмый инде. Ул миннән әби дип йөргән инде. Аннан җырлар сөйләтеп, аннан тапмаклар әйттереп. Мин аны үзем сырыйм аннан. Аны язып алып куйганмын. Минем сары тышлы лимон төсендә дәфтәр бар, шундый гомуми дәфтәр әйме 90 битлек. Шуннан һәрбер битенә рәсемнәрен ясап, әби ясап куйганмын, муфаккире әби менә шул көнне язып сөйләде, шуны язып куйды дип. Әни сөйләгән мәзәкләрне язып куйганмын. Мин теге рибуслар шишкәнмен, үзем шәймен. Тагын инде авылның урамындагы һәрбер кешенең исемен язганмын. Менә мин үзем шулай дәфтәргә, шул сары дәфтәрдә менә урамнан киткәнмен, хатын-кызлар исеме китә, ир-атлар исеме китә. Аларда мин менә хәзер исемә төшерергә тырышып карыйм, ул кем булды икән, миннән хәзер кай белән онытқанмын да. Ләкин анда шундый сәер исемнәр дә бар, шундый кызыклы исемнәр бар. Төрле яктан кулачлап шушлар язылган, әзерләгәнмен. Һәм журналистика белән шөгыльләнәм, мәкаләләр язам, шигырь язам дигән кебек. Булар барысы да менә шушы мирасны мин барлаганмын. Фотокарточкаларга мин шул хәтле күпәнем, фотокарточкалар җыядырмын. Шундый теге акча җыюлар, иске акчалар җыюлар. Менә алар мин үзем дә белмәстән мирас Балачактан суклап бәләкәй чагыннан туплый башлам. Медальләр, орденнар табам, аларны кадерләп мәйтәм, буларны зукларга ярамый. Яшьләрне чыга килеп эшли башлыйм. Минем белән әңгәмә кырып утырам да, шул Рәшит Имашев кебек художниклар керәмдә, Марсел Галиев кебек безнең әдипләребез, язучылар керә, алар нәрсәдер сызгалап утыралар, рәсем ясап куялар нәрсәле. Берсендә әрәмитнең стеласына тап куям, алар шул һәм язып куям әле, бу шуның рәсеме, шул көнне ясады, бу шул һәм бүген хәзер дә шундый шарырлар ясап калдырган. Бу бит сезнең менә ниндидер бер үзем дә белмәстән, менә шуларны белмәстән билеп эшләгәнмендер инде. Буларны әрәмитргә ярамый дигән әйбер була. Буларны әрәмитргә ярамый, булар бит кирәк булачак дип. Менә бу Корнишковскийның балалар язучысының бер китабы бар, Кока-Кола дигән, Кока-Кола дигән, әйме? Ул шундый дачада, Финляндиядә микән ул? Шул дачада ятканнан кемнәр килгән менә аңа? Репиннар, Шишкиннар анда бөтенесе килгән. Һәрберсенә нәрсә дә булса ясатып калдырган. Үзен шуны бер дәфтәр ачкан шунда һәрберсен. Моны мин дә кулланып карадым заманда. Миндә дә бар. Миндә Хәмдүнә Тимергалиеваларның язган, шуны үз куллары белән ясаган әйберләре язган, Зөлфәт, шагыйрь Зөлфәтләрнең, мөдәррис тәгълимнәрнең язган менә шушындый дәфтәр битен язган әле бер кайда чыккан әйберләр бар. Курагыз әле, Ләбиб абый, менә бу әйберләрне җыеп, ничектер менә шушы булар бит инде безнең шыр кешеләре белгән, бүгенге көндә һәркем белгән кешеләр.
ниндидер бер альбом формасында шундыйрак бер нәрсә чыгару Мен уе юкмы? хыяллар бар инде. Менә әйтәмеш, мине бер әйбердә, андай әйберләр күздән теге читкә китмәде. Стена газетасы, дивар газетлар, язучыларның дивар газетларының күп өлеше миндә. Ул хәзер каядыр булса ташланып, каядыр киткәндә булырлар бәлки. Ләкин менә Аллаһ Тәгалә ничектер ишарә ясаган, мин алар миндә, мин аларның күбесен Файлаби Шафи Улиннарның, Зөлфәтләрнең вакыт чыгарам ул газетларны. Балконымда минем алар әйме. Аннан соң безнең яшьләрчедә Пионерстан газетасы дигән шуяк дивар газетасы чыгады. Анда инде теге юмор белән язылган шаян Нияз Акмалларның, Шулук Зөлфәтләрнең, Мөдәррис әгъләмнәрнең шигырьләре, бер-беребездән көлеп язылган эпиграммалар, пародиялар. Аларның да бер өлеше бар әйме. Мин менә хәзер теге вакыт кына җитмәгән кебек, һәрберсен чыгарырга тырышам, һәрберсен эләктерергә тырышам. Ул җыйган фотографиялар, безнең инде ул фотография белән шөгыльләнүчеләр, мин хәзер уйласам, аның бер өлеше шул Наби Хамидуллиндадыр дип уйлыйм, чөнки язучылар белән бер аралашып эшләде. Раул Фәйзуллинда мин уйлыйм, шундый фотографиялар бик күп икәнен беләм инде безнең язучылар арасында. Роберт Миннуллинда булгандыр дип уйлыйм. Һәм менә күп үзеннән үзе керә. Аларның кешеләр әйтә, Лейва өчен фотолар язып бит инде, менә бу фотоларны алалар, менә кайсы редакциянең архивларыннан берәү икәү булса, мин һәрбер фотога сөенәм шул хәтле. Бу битем кешедә юк. Бу бит менә моны хәзер каядыр бастыра кирәк. Әлбәттә бастырырга кирәк. Хәзер гәзитләрдә дә кертә башлыйбыз. Менә бер сурәт тарихы да кертәбез хәзер. Шундый сирәк фотоларны да менә инде Илһам абый атналыклары бар, башланды, бәйрәм айлары башланды Илһам абый Шакировның. Аның сирәк фотолар. Менә ничә китап чыгарды Илһам абыйның юбилейына. Әле анда кермәгән фотографиялар, анда кермәгән язмалар чыга тора. Анда кермәгән шигырьләр бар әле. Анда кермәгән язучыларның фикерләре бар. Инде Алла нәсеп итсә, менән бәлки мәдәни җомгада шундый бер санны тулаем чыгарыбыз, басылмаган әйберләрнең. Менә Ләбиб абый мәдәни җомга дип сөйли башлагач, әлбәттә инде әле бит сез күптән түгел генә шушы безнең Мирас журналы белән бергә инде мәдәни җомга газетасында баш мөхәррире булып эшли башладыгыз. Әмма бу басманы да сезгә ышанып тапшырдылар. Үзегез генә беләсездер ни дәрәҗәдә бу эшләрнең мәшәкате зур икәнлеген. Әйме Мирас журналына ай буе тупларга кирәк, бик эчтәлекле журнал бит инде ул безнең. Анда бик кызыклы материаллар, тарих белән бәйлеләре дә, гомумән татар дөньясы өчен менә дигән бүген мәктәпләрдә әсбаб итеп кулланырлык журнал бит ул. Шул ук вакытта менә мәдәни җомганда әлбәттә инде һәрбер баш мөхәррир үзе эшли башлагачтан ул аңа ниндидер яңалык кертә, сез инде әйттегез дә, менә яңалыклар кертәчәкбез дип. Шулай да менә сезнең хәзер максат Мирас журналында берничә ел эшләгәч инде аңлашыла. Мәдәни җомга газетасы ул бүген нинди газета булырга тиеш? Бүгенге баш мөхәррир күзлегеннән. Менә ул мин элек 89 елларда менә шушы талпыныш ясаган әдәби газета ачырга ул чагында Нат Мөхәммәдиев язучылар берлеге рәисе. Минем хыялым иде шундый язучыларның әдәби газетасын чыгару иде. Аны Рафис Корбан да миннән соң талпынып карады. Ләкин бер менә шушы 90-нчы елларда, 90-нчы ел башында Татарстан хәбәрләре дигән газета чыкты. Чыга башлады. Аны Ренат Харис баш мөхәррир булды. Анда безнең шул Нияз Акмаллар, бик күп язучылар эшләде анда. Салиса Пагареевалар менә күптән түгел генә мәрхүмә булды. Алар анда башлап эшләп йөрүчеләр күп инде язучылар, шагыйрьләр. Һәм ул менә бер күпмедер вакыттан соң 95 елның 21 июленнән мәдәни җомга булып китте, кирип китте. Һәм аның менә шушы исендә битик, нигезләмәсендә аның ул язылган әдәбият һәм сәнгать басмасы дип әйтик инде. Менә бит Мәскәүдә ул вакытта литературный газета дигән газета чыгып киләдер инде. Анысы литературный Россия бар иде. Менә шул бәләкәрәк форматта хәзерге мәдәни җомга газетасы форматында. Балалар кызыгадыр, менә шундый газет булсын иде. Безнең язучыларның да сәнгать әһелләрендә шул ук сәяси темаларга да кирип китәләр, дини темаларга да дигән ул газеталар. Шулны менә баш мөхәррир ул вакытта Зиннур Мансуров алып китте. Әдәбият һәм сәнгать газетасы дип әйтеп инде. Ләкин аның исеме мәдәни җомга дип куелган. Әдәби түгел, мәдәни җомга. Шуңа күрә мәдәни инде ул барыбер телисеңме, теләмисеңме мәдәни тормышны һәм татар дөньясын, татар мөхитен, татарга кагылышлы, татар шәхесләренә кагылышлы барыбер газета булып чыга. Мин дә менә
Koşağında her bir basmanın bir üzünçəligi, uz oquşusu bula Sümbike jurnalı ilə bizkən indi xатын qızlarını köbrək uzalında tutab etində bizin xatan ziyalı asıl zatlarımızı. Əgər də indi biz misal üçün İdris jurnalı deyib etəbizkən, ol indi köpmədir dərəcədə yaşlar turmuşun qayğırta studentlarına, məktəb oquşların, ülkən məktəb oquşların Şuluq Salavat köpürünü alabız iken, indi ol balalar turmuşun. Yalqın alabız iken, üsmürrək anda məktəb balalar turmuşun bula. Min şunda etəm, mine onların hərbisini üzünçəliklə, onlar bütən timağa bir kirelmeyler min etəm, onlar da qağılalmıylar. Bar etəm, iki matbuğat hazır, şu bütən timağa kirel. Ol birsin, bizden miras, bütün timağa da qağılallar. Çünkü bütün nəsə balalar qağılışı bolsa da miras eybirlərini tavap bula. Fotokartçıklar bilen manda, balalar icatı bilen manda, bütün nəsə bizden kire ala bizden mirasqa. Edebiyatı da dini de. Medeni jumğa biz etken, biz iken medeni jumğa gazetine bütün eybirde kire. Şuluk sahne jurnalığına çıkargan sahne eserleri de kire. Şuluk xatın kızlar teması iken, xatın kızları bizden medeniyet ülkesinde, jırşılarımızda, tiyatr aktrisaları da, meğarif ülkesinde şu okutuşularımızda, anda bizden avullardagi, klublardagi, kultura yurtlarında işlevişil, bütün indi nelerde jırşılar, bütünüsü kire bu medeni. Şuna göre men indi mana bu menden başka meni uylendirdiler deydi meni. Sonra göre özüm yolda vakitte şunday kelip çıktı. Tilep algan bir bu belki yolda geçitir bular, lakin indi başkarmışa halin yok degen bir. Biz bulay da medeni jumğa bizden jurnallalar, biz redaksiya, bir redaksiya medeni jumğa bir şeyti bizde müxris, bizde medeni jumğanın biz filialı dip filialın filialı kebek baradır bizden mirasta. Şuna göre anın tege ulyaktan bugün mesele katlaulu tugul anda indi hazır bizim bütün yerlerde katlaulu mesele şu jurnalistler kadrlar meselesi indi ham ikinci mesele bir zor indi bu Rusça etkende подписка aboneşiler indi mana bu yazılı poçtalar bir işlemi bitindi hazır bütün avcılıklarında mana ol tege bizge kelip keşkenetin kıskardı dip aytaylar bitin şunun şekilli yaxşı şırtırgağına niyetliybiz turmuşuna şunu deyip üzerine türlü nelerini koyar lakin barbar bizden ümit yaşata ümit şanış eli dünyalar şöyle tege yaxşıga bara bu Qarasak bitini koşanda şaştırıp qarayım. Qasır tege qasır başında nişik yaşaganlar deydim. Ondan soň 50-nji ýyllarda nişik yaşaganlar. Biz hazır nişik mene hatty kolda telefonlar, kompýuterler hazır bir qarasaň kibet tular ezik, näse tilesen şul bar şekillinde. Lakin ruhi yarlalık, ruhi hayırçilik kilmesin degen eybirini eytip bulmayı. Ol mene bütün eybiri var aşarga şerge. Senin eger de mene şunday ruhi kıymetler bizden unutulup qalay eken bu indi mene qalsa bik eybet tugul. Hem biz mene medeni jumğanın bu yoňasanlaryň özgertirge tilebin yoňa işli başlaganda men indi yoňa işler işi ütkenini bilerek gerek. Şuna göre indi medeni jumğanın birinci sany menim hazır indi tawşaly bitip kile. Ana şursunun tege jenteklep okuyum, öğrenem hem anda mana bizning oqsaqal yazıçlarımız, ul vaqtdagi zatlı yazıçlarımız, Ömer Beşirovlarning anda maqalalari, Xiyosh Tinbekovalarning maqalalarini okuyum hazır anda Garif abining intervyu çıqqan ulsanda Garif abining şu vaqtda mana burşulup yazgan şu jir meselesi. Şuşa bine biz indi abar şabar diye biz yarışlar köp bastı. Şuşunda kişisiz kiler gitti. Mana şu ul anını 95-nji ýyldaydı. Ul şunda etkende deydi. 15 ýyl iliginde diye biz jir turunda bir süýleşken, o 80-nji ýyl bula. Şondan berli bizning bütün uyuşmalar bitimine bu kompozitorlar birligi de, yazıçılar birligi turunda da söz bara. Jurnalistler birligi turunda da söz bara. Munda barbar tirisini telemisin ressemler birligi de kire. Çünkü biz bütünümüz bir-birimizge beylengen barbar. Çünkü biz ijat ahilleri biz oralaşıp turgaty şu resmini de görüp ijat etkende resmini de görüp kerek. Kiyin yotganda da bak yurmançılar yazıçlar bilen oralaşıp yaşadı. Şunun şekilli mene şuşunday teki bitti 90-njy ýyllarda bir ruhy kıymetler sıvırılıp tökdi birilişi. Hutsavit degen birler var. Radioda menim özümniň hatırlaymaly Reşit Kelimullin yazgan bir jyrynyň ütmegenini hatırlaýym bizning Reşit Leyki bizning ul wagtda sonra Reşit tanılyp aldy.
yazgan. Miraj degan söz arkasında diye anladık indi uzanı. Miraj degan söz, ol miraj reşe. Baribir tigi siyasirek nide bulgandır indi. Gerçek şiiri mehabbet turunda idi. Nişeptir onu kitaplara kimgadir şop bitmegen. Kimlergedir şop bitmeden. Belki o şınap da şop bitmegende şiir belki zayıf bulgandır benim elim köterilip gine tigi tanılıp debetişli kilişkine. Şuna göre minalara baribir rahmetli kirmi kalgılar. Şulay bulganlarına rahmetli. Şuluk Yazıçlar Birliğine yazıçlarını alganda da bizning ustaxonalar aşağı ötü var idi. Elekdeyin. Elek bik neylik. Peki bizning anda oqsaqallar Oyaz Gilajevlarında, Yıldar abi Yüzeyevler, o vaqtda Şevket Galiyevler, Tağın Ali Hasan Tufanlar, İsen Sibgat abiler barayma. Bik tigi tikşirip alalmışlar. Min hatırlayım elen yazakmalarını ötelmiş yergenlerin. Şunun indi talantlı yazıçlarının. Tigi indidir tigi vaqt bireler elisin tağın nit meneli şomar degen köbek indi. Kalemin ditsin nığısın degen köbek. Bilem başka sebepleri de bulgandır indi tigi kişi faktörü degeni bilirler. Lakin allar sifat meselesini kaliteli. Mine min de şunaqlaşım. Lebi baba ul bit tigi yaşarın batırın tugu mine hazır konkurslar, her türlü konkurslar, ijadi konkurslar ötkərgende de koy vaqtda kimdir sıralgan üçün, kimningdir eyde ötkəriginde degen sözü üçünde ötkərib jiberüler var. Lakin mine şuşunday vaqtına eyberler, olar kileşekte ana şu sıfatның qoqşauına ketire turgan eyberler var. Mine şunысы oyanış bitar. Her nersenin iki pişakның iki yağı da var deb aytır. Her nersenin iki yağı var. Bu beygi. Beyginin bulu begeybet. Beygelerin bulu begeybet jonlandırıp tura, ijat prosesini жаңғыртып tura. Tegi aktivlaşalar, yazarlar, yazıçılar. Sen etmişli ikinci yağı sifat kelede düşer. Biz bütünümüz men özüm de beygeye qatnaşıp yazdım, men jеңелmedim beygede, lakin noşar eyberler tugul ekenini de bilemeyim. Çünkü ol beygelerge senikinden eybetrek, eyber kilirge mümkün. Belki tegi kimnidir kimi bulganga çıguşu da mümkün. Yani aslında unutmasak gerek. Mene şuşunday eyberlerini uylanırsa men hazır uylanam. Da hazır bizning tegi jurnalistlardan da Remis Latipovdan da çıga. Agar da biz kompozitorlar soyuzi deb yaşayabız eken, şunday sorog'una bera kerak. Mana bu 2000-yilga yılga chiqqach kompozitorlar soyuzi nindi jirlar berdi. Mana bizning ishda qola turgan jir bormi birer? Mana şovli turgan bizning tillar. Biz bit jiligan chishma chiqqach straytratda edik biz. Endi sudan tush o'tiradida. Gruzovikda boramiz, üstünde nide Orbadan kızlar yanına özümüz ikisi Türkümge barar. Biz indi biz Elmet rayonunda bir avuldan. Bizimkiler anda kişi şattam ikinci avulda şeyler. Beş avulga barabız. Şunda jırlap barabız jiydigen şişmeni jigitler. Bir indi garmonsuz deysiz. Bu el oşılıp bana. Bana küterip aldı halık. Ömer abi Beşirif bilen neymi? Sara pasadik bana küyün. Bu bir jır. Ondan kitte el olç zıhre sahabi veler jırlığına başlaganlar idi. Mene teki jır mene var. Profesyonel kompozitorlar yazgan jırlar turunda mene şu teki şuna göre Luiza Batır Bulgar yıllarında Fasil abi Ahmetovlarnыкында anda jırlar eymi. Şuluk sırada popülerlaşıp gitedir. Biz elektrik baladır jırlıydır. Şu Rüstem abi Yaxin'nin romanslары nitmene şul Marsi Galip sözlerine yazılgan jırları deb ettik. Krimel urbanlarga Hazır biz soruyoruz, biz hazır sorasak, 20 yıl içinde nindi jır var. Bit konkurslar ötüp tura, yerşler yazıp tura, yer şagirler yazayım, jırlıylar bizning istrada jırçıları. Min iske çörelmeyim ne kisekkine, min hindi jırını eytelem iken degen kebek. Mana şunun şekilli biz ressemlerge de eytelemiz. Siz mene nindi resim kartini var. Biz bit ressemlerini barbar ko'rgazmalarda jiridik, nitemiz. Barbar resimler ko'z aldığında Haris Yakupovlarning kananda, Lutfullah Fattahovlarning barbar tegi Sovet zamanındagılar, Baqiyavi Urmanşının sınları turandayım. Anık eken bileydi. Biz anık ekenini bilemiz deymi. Şunduk. Hazır min bit kompozitorlar, niler var, ressemler var. Biz bile bitirmeyiz. Her şey biz indi jurnalda da biri getirişte. Min şamalıyım. Bulat İlvanov'ның resimlerini hazır nişigre stilli yasaganın. Anda Enver Seyfullin'nin anın resimlerini çigrek şaga var anda tarihi tema yazgan resimlerde bizden şulay öteki resimlerde nesede şamalap eytip bula. Köpmedir dip bulayım. Emine şuluk yazışlara kisek de bizning yazışlarımızga da min mene uylanıp koyam. Özümde de yok. Özümde eytemiş. Beygilerge yazdım. Evvel beyge yazdı, ol bit kısaga koya. Sen şu vakıtga 5 sıra beygisi var. 5 sıranı şu vakıtga tapşıra gerek. Benim işitkenim var, men ana yazılarında işitkenim var. 5 sıralar kile, 60'ta kile. No. Mene degen eybet 5 sıra yok.
di. Yok. Nu bar arasında näsedir şilip işle. Ferit Bikşentayep üz etmişli şimallar da bar şimallar. Tegi näqi sembetler yazganlar, näqi sembetler pis yazıp gitire. Mənim bir sözün aldırtmağan, bir sözün aldırtmağan. Hazır bizning dramaturglar kelgeç. Kuyğuz indi şunda, kuyğuz. Alğız özü işleşlegiz. Hazır sözde bulmagan onday zamanda Tufan abiler bilen koydurtup qarap pislarını, o bidan tartışa kireşe. Her bir yazışıqlay kireşe. Hazır tek bari tek alsınlar, bari tek ustsana, bari tek koysunlar gana. Mana şuna görə tege ol Bek'teki tiren bulman eserler getirganlar. Niшлеп, менә siz әйткәнчә, телефоннарыбыз да бар, bütün нәрсәбез дә бар. Менә бу ни өчен шундый ваклану, мискенләнү, кичерәю барлыкка килә икән? Менә кыскача гына әйтсәк, менә төп сәбәбе нәрсәдә икән? Сез әйткән шул рухи байлык югалумы? Нәрсә белән? Рухи байлык дитүдә дип уйлыйм инде мин. Аннан соң теге кызык кына әйберләр бар. Мин хәзер Tegi özümçe türlü söyleyeyim. Min rızık bilen de beylep qaraymayım. Haram rızıklarda kire bizge dip qaraymayım. Andan soň tegi baribir tegi bir köpeybirini min elikte tegi bir şejerelik tegi kişi gayipleri yarataz bitinde biz mesela. Adette bütün bizde degeni ol xattık. Din ehliler arasında da bar hamanda tegi anlap jetken menen. Min indi hazır ulay birden ekringне şitke taypala başladım. Minden de ya hatın benim gayipleyim, sen gayipli degen. Hatın indi bile usta bütün andy söz etkenim yok hazır. Min gayipleriyim. Min gayipli. Şonu şekilli gayipni özümizden ezere gerek. Hatta bana tegi nin degeni haliyat orsan da gayip baribir özüngde. Allah'a Teala nerse şindir seni ceza berdi. Ol tegi biz kişinin gaybine şul şaytmayan bolsa men alay bulmaydyrim diýiz biz. Upkalibiz kişigeýme. Min qaşagynda uylap goýam. Men bitini falan jerde işledim, tegi jerden goýbir işte işlegen işlep belle min tegi ikinci bir işimde galgan bolsa misal üçin neneli bularym şunda Haman şul urubinda yugarlykda galaryn. Lakin bit Allah'a Teala aýta bir jerden seni nitip ala, ikinci jerge jibere. Haýyrlysyn birsin diýer tegi unutmasak kerak. Haýyrlysyn birsin. Şunun şekilli min eytelmeyim. Var indi var mene nindedir tegi agresivlik diýip aýtganda kızıp gitüşenlikler bilen birge mene şuşu waqlanu şuşunday sifatlar bek köp. Men indi koşarga tırışsam şahsen özüm indi. Lakin bu indi megaýyn her bir kişinin özüniň nindedir tegi oňuna kile turgan hem özü netijesi turgan äýber bolarga teşdirin. Şul wagtda gana her bir kişi özü üçin özü jogap bergende gene nindedir özgerişler ýasarga bola turgandyr indi. Ol bitdigi men hazır goýup şunday kişiler men Allah'a Teala çygaryp tura diýen kebek bir näse uýlasam bir näse meňe kişiler şyrakly kişiler tur kelmiyor. O şyrakly kişiler özleri diýdi. Men seni bilen tigilýän diýen demek bizni näsegedir şuşunda beýledi. Bizning biz urtak äýberimiz bar diýen kebek. Men tege genetika bilen şugullangan kişiler bilen de arlaşdymym. Onuň bilen olar bilen de arlaşgaçdym. Men tege onuň söylegen wakygalar, misallar getirip söylegen goýbir mene şähsleriniň olarna da oýlagaçdym. Bütün äýberde barbyr tege yoktan bar bolmay. Men mesela elek bitinde biz minde indi mene goýbir nikeş konfet kagazlar gıtasın. Maşinadan barganda sigaret gıtalar hem konfet kagazlar gıtalar. Men mene şu goýbir kişi beşeşkenäsen men anladym. Argıtırga yaramay bireberde. Şupşar sen özüňiň ýaşagan jeriňe äýber gıtasyň eken. Şuşy konfet kagazy seňe problema bolup goýup düşýär. Şuşy seňe şuluk günni goýup düşýär. Kişike goýup düşýär, ikinci gün goýup düşýär. Ul zor bolup goýup düşýär. Andan etele men bir kişige de bir ziýan daşlamadım. Men biroge de awır söz etmedim bitinde. No lakin sen bir jerge özüň ýaşagan jerge biratdyň. Kişi görmey dip nersekeler işlep gitmeler, nerseler toşlap gitmeler, hemen nersekeler gatmeler. Men hazır tigi uylangan jerde maşinaga goýam şunda maşinada barganda konfet kagazyna toşlam kesemet tagam çünki men ular birlerini kişde men Minskede ýörgen wagtda 80-nji ýyllarda 86-njy ýylyny 84-nji 5-nji 85-nji ýylyny Minski oramyndan çygarga gerek Minski oramyna baram şup toşlamakçy bilen temek şuby misal üçin anda bir jerde toşlarga şup hazırda şu şey bir Minskede bir jerde şunday şyraklyk ýok. Bultyr bardyk Minskiga. Şuşuny taşıýalmaýa jirdim de şup sawatny anda ýat taşlarga. Çünki şistal ýerge taşlarga ýat. Men taşladym. Moskwaga gidip gergeçdim gary bütün jerde Berlinde de şunday hal. Anda tutasyn argytasyn. Muna anda jerde argytasyn. No bit barbar sen anda argytyp bir hal. Sen indi pişiratasyn özüýberinden köp. Şoň görä ben şuşunday közlükden konfet kagazyna mene da uylap men bütün äýberini görem. Şoňa görä biz tege kişi görmey digen äýber mene bar bizde. Kişi nerse äýtir digen äýber bar bizde. Tege kişi nerse kişiden tugel
Ул нәрсә әйтердән уйлара кирәк. Менә күреп тора. Бер нәрсә дә әйтеп каранып, күрмәде. Шәлдерә кемдер әйтеп алып куяйм, кесәсенә тыгып куятызгына. Күрмә. Күрде бит. Уланы бер көннән икенче көннән син шушай бер унлата китереп чыгара. Уланы аңламый. Синең көтмәгәндә койга китергә мөмкин. Син аны аңламый уланы. Синең бит ул менә шул нәрсәгәдер. Син сынау белән барыбер үзенең кешенең мәсәлән акчасын алырга мөмкин. Ул акчасын ниндидер авыру балага нәрсәгәдер тутырса акчасы булырга мөмкин. Уланы алды да тыкты, күрмәде бер. Күрде. Уланы шуның өчен җәза бирә. Миннән кайчагында менә туган белән туган ызгыша. Элекке дуслар иләр ызгыша, күршеләр ызгышалар, бакча күршеләре, үй күршеләре ызгышалар. Ләкин менә анда бер әйбер бар. Мин шуларны да аңлый башладым. Мин инде очрашканда әйтәм инде. Син шулай ызгышасың икән, син дә бетәсең. Синең белән ызгышкан кеше дә бетә. Сез бетәсез. Аллаһы Тәгалә карап тора. Мин ди кысылмыйм ди. Сез бетәсез барыбер ди. Шунда берсе туктап кала икән, икенчесе тукты икән, Аллаһы Тәгалә тиешле җәзасын бирә. Моңа да бирә. Син күпме теге юарлыкта, кемәллектә эшләдең, тегесе дә. Туктап үкендең икән, сиңа ул бирмәскә дә мөмкин гына. Син мине аңладың, Аллаһым кичер. Мин дә бер нәрсә эшлим, Аллаһым кичер, мин ялгыш җибәрдем. Аллаһым кичер, мине ышкындырдым. Менә бу мин әйтергә тиеш түгел, телемнән әйтергә. Хәзер бит нәрсә әйтсәң, шул реальләшә. Сүзләрне дә. Шуңа күрә бөтенесендә сак булырга кирәк дип әйтәм мин. Менә шундый әйберләрне уйлагач, теге яшәү катлаулы да, ләкин шул ук вакытта үзенә бер төрле теге ул бит инде аны аңлагач син чистарнасың да дигән сүз. Ләкин шул вакытта кызыклырак да була башлый яшәүдә. Әйбет. Ләбиб абый, менә сез бит үзегезнең шигырьләрегездә дә менә шундый теге укыганда барыбер син аның ул фикерне, менә сез сөйли торган бу әйберләрне аңлап аласың. Әйме, сезнең бит ул шигырьләргә дә ниндидер бер менә шушындай үзенчә бер чагыштыру белән килеп кергән мөмкин. Гомумән шигырь менә шушындай уйлар белән яши башлаганнан соң, шигырь язу сезгә катлауланмадымы? Шигырь язу ул үзгәрде дип уйлыйм мин үзем. Мин аны менә бу соңгы 4-5 елда бигрәктә аңлый башладым. Элек язган шигырьләрне менә ул барбер мин карыйм, бу барбер бөтен сөйләйнән Аллаһы Тәгалә, фәрештәләр дип әйтик инде. Аллаһы Тәгалә барбер теге индидер карап торуында языла дип уйлыйм инде мин аны. Ләкин ул вакытта теге уйламыйча башка нәрсәдер эшлисең, мин теге Туфан абыйлар Шейховлар әйтә бит, менә бу тәмәке көле турында да Шейхов әйтә, мин пис язалам дияме. Туфан абый да әйтәдер, мин пис язалам. Теге мин Илгизәйнев та шулай әйтәләр дип уйлыйм, чөнки алар инде азап язганнар. Мин мәсәлән пародия мәсьәләсе язасы булса, мин пародия язалам. Мин беләм пародия язалам, ләкин шигырьне мин мәсәлән алай ук әйтәлмидер. Мин тарихи әсәрне әйтелмәскә мөмкин, мин шундый шәп, шушындый язам. Чөнки ул бик мин аны әле белеп бетермим. Пьесаларда да мин хәтта буның хәтле калын китеп пьесалар чыгасам да, мин үземне драматург санамыйм. Чөнки бик затлы безнең драматургларыбыз бар. Тинчуриннардан, Камаллардан башлап, Туфан абыйлардан башлап, менә бүгенге Зәйневләр, алар hala бөтенсендә теге беләләр, алар белеп язалар әсәрләрен драматурглар. Шуның шикелле үзең белгән әйберләр бер хәл менә теге алар язу, белмәгән әйберләргә кысылу икенче әйбер. Менә бу шигырь мәсьәләсе дигәнем мин. Шушы аңлагачтан мин хәзер Аллаһы Тәгалә әйтә миңа теге начар әйбер яздырма. Менә мин язасым килә, менә язасым килә шушы шигырьне җәлишләргә багышлаган менә теге Сирия шигырьләрен бар хәзер. Авыллар тормышы язам да ахырдан мәкаләнең авторын шигырь белән менә шушы кешеләр җәлилләрне күз алдына китереп, аларның соңгы көннәре, шушы кешенең биографиясын күздән китереп әйтәм, Аллаһым, мин нәрсә язасымны белмим утырам. Бер 20 минуттан менә шулай мин теге эскизлар төшә, теге 2 жыл төшә, 4 жыл төшә. Монда артка шигерәм, хәзер компьютерда эшләгәч инде артка шигерә тора, булар кирәк була ана шуларда. Менә бер заман китә, теге мантыйкый, логик дип әйтик, издеклелек белән менә шигырь үзенә үзе утыра башлый, язасын карыйм. Матур гына, нормаль генә әйбер килеп чыккан дигәндә, теге тәэсирле һәм теге шушы күренешләрне биография элементларда кергән төрмә, аларның теге дидәге төрмә, әсирлектәге, тоткынлыктагы теге бер-ике сүзләр урыннар, әле бер укып тукта, тагын бераздан торактан карыйм. Сүз дөрес булмаган белән икенче сүз керә, менә икенче төрлегә китә дә бара. Менә шушындый әйберләр була башлады һәм хаҗда йөргәндә дә. Хаҗда менә мин 2 тапкыр баргач, беренче хаҗда йөргәндә анда бит әле теге Odashmagayım degen әйбер бар анда. Һәм одаштым да, мин беренче көнне одаштым да, такси белән кайттым, бер тел белмәгән. Килеш шул хәтле теге гарәпчә бер ничә сүз генә беләдем, ләкин монда ниләрне күрсәтеп үзенең кайдан икәнлекләрен күрсәтеп, нитеп барбер теге Justин кунакханәгә үземдәгеләрдән алда кайтып кирдем. Одашып йөреп тә. Ләкин менә ул шул теге азрак
Менин әйтәм, курыкмаса кирәк, адашмаса кирәк. Адашкан кеше була, алар барып табылалар дигән кебек. Менә икенчесенә барганда мин максатчанрак, мин теге иҗади шигъри ниләр язып булмасмы дип уйладым. Менә теге дингә кагылышлы, шушы хаҗга кагылышлы. Һәм мин теге ике барганда да көндәлекләр язган идем. Беренче барганда күбрәк көндөлеккә басым ясадым, икенчесендә көндәлек булай гына, ләкин шигырь белән мин инде күп әйберләр яздым. Шуңа күрә барыбер теге без әйтергә яратабыз инде эштән килә дигән кебек Аллаһ Тәгаләдән барыбер языла дигән шундый ним бар, уем бар. Инде менә шушы урында үзегез теләгән берәр шигырегезне тәкъдим итегез әле. Монда арттан менә бу соңгы вакытларда язганнардан карыйк әле менә бу нәрсәсен ул бәхет дип. Менә кайчагында уйланам, бу шигырьгә бераз киреш сүз әйтергә кирәктер. Бездән сорыйлар да бәхет. Ул бәхет ул бәллүр шикелле. Ул уалучан, ул бик нишкә әйбер ул теге. Мин шундый мисаллар булды. Мин әйтеп кенә өлгердем. Менә бу бер апа менә бу мәйтә, менә шуның өенә үтеп барабыз дип, менә кәшф итеп барабыз. Бу шундый бәхетле кеше буна, бәхетле апа, бәхетләнә. Bir сәгатьтән күрсәтте аңа ул апа, инде кайга килеп төшкән. Bir сәгатьтән Аллаһ тәкъдим менә шундый. Менә мин әйтеп кенә өлгердем менә. Бер нәрсә булмады. Ул бик сынаптан нишкә. Шуңа күрә мин кайбер кешеләрнең мин шундый бәхетле дип әйткәннәрен карыйм да мин теге шөкер әйтеп өлгерә кирәк әйтәм. Шөкер Аллаһка шөкер дип әйтеп өлгерә кирәк. Мин шундый бәхетле, менә мин шундый бәхетле. Миңа шусы килде, бусы килде ди. Аллаһ Тәгалә әле син белеп бетермисең бәхетне, аның арткы ягы да бар, аның арткы ягы да бар дип әйтергә мөмкин. Мин әйтәләм дип, һәр вакыт интервью биргәннәрдә дә инде. Мин шул вакытта үзем бәхетле дип әйтә алырам мөмкин. Анда теге яшь белән караганда инде теге 80-ләрне, 90-ларны узып, теге синең инде шундый яшькә кергәнсең инде чәчләрең агандай, чаларган, теге аллеядан барасың, инде агачлар, көзге агачлар, анда яфраклар белән тамып тора, син теге хатының белән башың белән җилкәгә башларга куеп бар, шундый фотолар бар бит, шундый фотолар инде. Барасың, әкрен исеннән чыгып, шунда бер яшь кыз килә дә интервью сорый. Фәлән абый, сез менә киләсез. Мин сездән сез бәхетлеме дип сорый шул вакытта. Син инде күздән кичерәсең. Синең инде балаларың барысы да исән сау. Балалар синең телдә сөйләшәләр инде. Синең шушы син хезмәт иткән милләтеңә татарча бөтен ниләреңне эшлиләр инде. Ничектер менә шушы милләт өчен дип, шушы халык өчен дип булдырган хат эшлиләр. Һәм бала оныкларың синең исән сау, Аллаһка шөкер. Һәм алар да син саф татарча үз телеңдә сөйләшеп әйме. Аларның оныклары, алалар инде. Алар да бөтенесе дә менә шушы милләт, шушы халык, без бит бер халык дип. Кешеләргә игелек гамәлләр кылып яши икән. Син шуны күреп сөйнәсең икән. Инде син теге оныкларыңны татар икәнен күргәч, үзеңнең дә татар, чын мәгънәсендә татар икәнен белгәннән соң, менә шунда инде мин Аллаһка шөкер, Аллаһым, менә ниһаять сиңа бәхетле мин дип әйтә алам дип, менә шундый әйтә алсам иде бит менә шундый теләк минем хатыныма да әйтәм, шундый әйтәм, без дә шулай дип әйтә алсак әйбәт булыр. Оныкларыма да шулай әйтәм, сез дә шулай дип эшләгез, теге әшәкелек эшләсәң, әшәкелек кайта, яхшылык эшләсәң, яхшылык кайта. Кешегә нәрсә дә булса эшләп, мин инде әти белән сөйләшкәндә дә әйтәм инде, кемгәдер нәрсә әйтеп, сиңа ул кеше рәхмәт әйтмәскә мөмкин. Уларны онтырга мөмкин, ләкин аңа үпкәләп җиргә ярамый. Рәхмәт әйтмәде, менә мин шуңа шулай эшләгән идем дип. Бу син шулай дип эшләгәнсең икән, димәк син бик дөрес гамәл эш кылмагансың. Алай дип җирлек булган. Син аны эшкә дә оныт әйтәләр бит. Яхшылык эшләде, суга салдылар. Шуның шикелле суга салырга кирәк. Әле син яхшылык эшләгән кешеләр кайчагында сиңа зыянны унлата эшли. Аларына да әзер булырга кирәк. Алары да булды, аларын да кичтек. Шуңа күрә барысында күрүче Бер Аллаһ Тәгалә бөтенесендә ул тигезди, ул хәл итә. Шуңа күрә мин менә шундый чыгып, нәрсәсе ул бәхет дигән шигырь язган идем. Менә шушы шигырьдә мин менә шушы уйлануларымны әйтергә теләдем. Нәрсәсе ул бәхет? Ни ул бәхет? Бу дөньяда озак яшәүме? Сау сәламәт гомер итүме ул? Гел тәмлене генә ашаумы? Бәхет ни ул? Бәхет нәрсәсе ул? Түрә яисә хуҗа булумы? Гашыкларның сөю касәләре мөлдерәмә булып тулумы? Бай булумы? Тук яшәүме бәхет? Һәм гомумән бәхет бармы ул? Әгәр булса зурмы, кечкенәме, дөнья кебек киңме, тармы ул? Ни ул бәхет? Нәрсәсе ул бәхет? Гел алтыннан торган тәхетме?
Якыннарың гүргә ингән чакта бай булуың синең бәхетме? Узак яшәү бәхетме ул әгәр син күп еллар ятсаң авырып? Сау сәламәт яшәү ул бәхетме? Юкка чыккан чакта авылың. Нәрсәсең ул бәхет? Бәхет ни ул? Яшәүме ул бергә жан атып? Бу сорауга җавап эзли һәркем. Тик таба алмый түгел җавабын. Мин дә эзлим. Сизгән төсле булам, җилләр кебек аның искәнен. Әгәр бер көн күрсәм ул бәхетне, уянырмын сыман сискәнеп. Әллә каян тавыш килде кинәт, һәм әйтте күк миңа шул вакыт. Бу дөньяда синең булуың ук түгелме инде шул бәхет. Әфәрин. Менә шундый шигырь. Бик матур уйландыра торган шигырь, әйбәт, Ләбиб абый. Менә үзегез дә әйтеп үттегез, теге бәхет инде ул гаиләңнең, оныкларыңның татарча сөйләүдә, гаиләңнең имин булуыда, бергә булу улыгайган көндә дәиме. Менә шушы урында гаилә турында да сөйләшеп китик әле без сезнең белән. Без инде беләбез, сезнең 3 балагыз бар, әйбәт. Улыгыз Бәхтиярга хөрмәт күрсәтеп, аны да бер вакытта да теге кычкырып та йөрмисез, тавышланмыйсыз да, зарланмыйсыз да. Бәхтияр да сезнең гаиләгездә мәхәббәтен тоеп яши, ул бит күренә. Ике кызыгыз, менә Айсылу инде ул мин аның белән яхшы таныш, мин аны беләм. Икенче кызыгызны, Ләйләне теге тапшыруларыннан, YouTube каналлардан күреп булса да беләм. Менә шушы ике кызыгыз, алар ничектер икесе берсе ут берсе су дигәндәй, әйме? Алар икесе ике төрлерәк, ләкин алар икесе дә менә шушы татар тәрбиясен алып үскән балалар. Менә шушы кызларга сез ниндирәк тәрбия бирергә тырыштыгыз? Һәм бүген сез аларга биргән тәрбиягездән канәгатьме? Һәм нинди киңәшләр бирергә тырышасыз инде менә бүген? Аларны тәрбияләү ул безнең менә шул гаилә корганнан башланды. Без аны әле иләшә башлаган юк. Без әйтәдер инде, безнең балаларыбыз сәламәт булыр, безнең балаларыбыз акыллы булыр, безнең балаларыбыз матур булыр, безнең балаларыбыз безнең шикелле менә шушы татарча сөйләшеп эшләрен дәвам итәрләр дигән менә шундый теләк куелган безнең башта бар иде. Һәм менә бала гаилә корып балалар булганнан соң да без менә балалар бакчаларына йөрттек. Ул вакытта татар бакчалары юк, ләкин без теге мәҗбүр булдык инде. Җыракларга да йөрттек, төрле җирләргә йөрттек. Икесе икегә кайтырга берсе мин алып китәм, кешесен Ләйләне мин алып китәм, җилкәгә утыртып Фидания алып китә икенче якка. Алай чакларыбыз да булды. Теге эшкә дә барырга кирәк бит инде. Кайтканда инде тагын шул алып кайтабыз, ул алып кайта, мин алып кайтам. Һәм безгә анасын бергә йөрткән булды бакчаларга. Шул вакытларда безгә әйтәләр, сезнең балаларыгыз русча белми, өйрәтегез. Балаларыгыз русча белми, өйрәтегез. Без инде минем инде яраткан сүз латна дим инде без. Шуны чыгуган табыз инде без аны. Чөнки без икебез дә чиста татар мөхитеннән килгән һәм безнең максат өйләр. Теге Түлке дип әйтеген. Түлке татарча гына сөйләшү. Шуңа күрә безнең студент чагында да без теге Гази Номратлар, кәйләр белән торганда да безнең бүлмәгә керәсез икән, урысча сүз сөйләшмисез дигән куйган иде. Кемдер килеп урысча сүз әйтә икән безнең бүлмәгә, без аңа теге акайып карамыйбыз, ләкин кисәтү ясыйдыр инде. Белгертәбез. Да татарча гына сөйләшәләр. Шуның шикелле безне менә бу мөхит безне бик нык тәрбияләде. Менә өйләнгәнчә дә әйбәт мөхит булды. Шуңа күрә без барыбыз да татар җанлы балалар үстергә тырыштык. И без менә шушы латна дип кайтып китәдек, ләкин теге әйтәдер, балаларның башы аңы, акыллы, аларның губка кебек дигән мин уканым да бар. Алар сеңдерә, бөтен әйберне сеңдерә, синекеннән минекенә шәп сеңдерә, алар урам нисендә сеңдерә. Шуңа күрә алар барбер урысчасын өйрәнәчәкләр. Әмма ләкин беренче чиратта татар теле кирсен диде. Шуңа күрә без максат куйдык. Җырак булса да, без бер районнан икенче районга гимназия, ике мәктәп ул вакытта 31-нче мәктәпне татар рухы белән иде. Аннан соң менә шушы икенче гимназиягә җиттек. Һәм алар менә шуннан анда Кәмәрия Нуровнага эләкте, бик әйбәт ул заман укытучылары бик көчле булды минем балаларның. Айсылуга бигрәк тә көчле эләкте, Айсылуның укытучысы. Менә иң кирәк вакытта шундый укытучы, Таләпшән укытучысы Гөлназ исемле. Без аны хәзер искә төшерәбез. Һәм анда бөтен язучыларның ярында балалар күбесе шунда килде. Алар алып калдылар менә шуны тәрбияне.
Менә бу беренчел менә шушы әйбер булды аларга. Шунсыз мөмкин дә түгел иде. Без кереп калды. Аларның гарәпчәсендә, инглизчәсендә, урысчасында миннән бөтенесендә яхшы беләләр. Һәр хәлдә миннән теге мин Актаныш районында урыс телен татарча укыган кеше. Шуңа күрә теге урыс теле белән һәм Аллага шөкер миңа бик үлхәтле дитергә дә туры килмәде. Теге зур мөнбәрләргә чыгып, урысча сөйләргә дә туры килмәде. Андый күбрәк татарча сөйләргә туры килде. Татарча эшләдем дә гомер институтка да, университетка да татарча биреп кирдем. Бер нинди кыенлык булмады. Шуңа күрә теге үз телеңне белүгә ни җитә дигән максат белән без кайтып алып бардык балаларны. Һәм менә нисә дип әйтик, үз мөстәкыйльлек. Балаларга мөстәкыйльлек бирү. Безнең ул менә ни калды, безнең балаларның белеге чагыннан ушул әйбер булды. Үзләре теләгәнчә ниттек белән хәерлесен бирсен Аллаһ Тәгалә, ул чагын тәгәле Аллаһ Тәгалә белән әйтмәсәк тә, ләкин хәерлесен бирсәк дип үзебездән ниттек инде, ишен сау булсын бөтен. Чит илләргә дә чыгып киттеләр, үз юллары белән Хытайына да бардылар, Һиндстанна да жүреп кайттылар, күреп кайттылар. Ләкин менә телебезне һәм менә милләтебезне онытмалар. Икесе дә шул милләт теле өчен дип менә яшиләр. Менә шушыны әйтергә теләгәнем инде балаларны үз киеңә, үз кубызына бигезтергә ярамый дип әйтәм. Җайлап кына кертергә кирәк, үзең үрнәк күрсәтеп. Үзең үрнәк күрсәтеп, мин дә әйтәм инде, миңа кызык китермәгез, жүзгә кызыллык китерергә күрмәгез. Мин әйтәм, мин менә хәзер милләт, мин җыр язам, шигырь язам, мин әйтәм. Зинһар миңа шундый эшләмәгез дип әйтәм инде. Аллаһ Тәгалә шанс бөтен сөйләде инде. Шул әлбәттә безнең улыбыз Бәхтияр инде ул безнең инде ничек кояшыбыз дип әйтегән, гаилә кояшы дип әйтегән, ансыз тәрбиясе. Бүстек мин инде аны үстергәндә ул безнең 4нче президент була дип үстерәдер Татарстанның, әле ул 2нче президент кына һаман. Моңа күрә безнең рәис булып китте инде, президент та бетте, ләкин максат булга тиеш, кешенең максаты булга тиеш. Минем менә шундый бер теге үземнең күзәтүләрем, үземнең тормыш фәлсәфәләре бар минем. Аның кемдер килешә, кемдер килешми. Мин әйтәм инде, мәсәлән, кайчагында без кешенең кайгысын уртаклашабыз, менә некрологлар бирәбез. Кемнәдер инде килеп әйтәбез, инде гадәттә әйтәдер инде, синең карты кайгыны уртаклашам дип. Мин аннан уйлый башладым. Әйтәм, нишләп мин кешенең кайгысын уртаклашам әле? Нишләп мин кешенең шатлыгын уртаклашам? Ул шатлык аныкы бит ул. Нигә мин аның әйтәм шатлыгын алырга тиеш яртысын? Нигә мин кешенең яртысын алам? Миңа ул нишләмә, нигә мин аның яртысы кайгысы тагын шулай? Шулай бит инде. Аллаһ Тәгалә әйтә ул. Синең кайгысын уртаклашасың киләмени? Мин сиңа кайгы бирәм ди яртысын ди тагы. Сиңа да шундый кайгы бирәм. Синең шатлык аласыңмы ди теге аның шатлыгын ди. Менә кимитә мин аның шатлыгын ди. Шуның шикелле аның сүзен икенче сүзләрне дөрес әйтергә кирәк. Мин хәлеңне аңлыйм ди, менә вафат булган кешеләр, үземнең әни җирләгән буларак, якыннарны югалткан кешеләр кебек инде бабайларны хәлегезне аңлыйм, хәлегезне аңлыйм. Бирешмәгез инде, шулай булыгыз дип әйтәм мин. Сабырлык дип телим. Шуның шикелле, мәсәлән, җәлләү ягын мәсьәләсендә һәм ярату мәсьәләсендә мин артык ярату, без балаларны артык яратмаска тырыштык. Biz oğlanlarga kırış bulduk. Ballar soragan eyberlerini Fidaniye bigirek alıp birmedi alarga. Eni tigin alıp bir, eni min alıp birgende. Min indi siregirek koragan kuakure. Balalarga yoksa eti bulası kirip indi. Tigi tundırma alıp birem tigindeymi. Konfit pişince sirek mirekine alıp birem. Indi min eybet eti bulup alan birer atnaga bir şunun şekilli. Mene şulayına elekti bizden. Şu eyberler big turist buldu diye biliyoruz biz anı. Mektepke jibergende bizden bit yaşaganda bizden Fidaniye bilen koyla kırıp yaşaganda bizden propiskada Мен прописка шегарга да кертте мен. Мен пропискасыз яшим теге шундай мен әйтеп шундай. Ул прописка булмау нәрсә дигән сүз. Синең ашарыңа ризыгың юк, төртең юк. Торы җирең кая кумырыкта яшибез, кайларда да менә шундай. 3-4 җир алыштырдык Казанда. Университетны бетергәннән соң тора сырыс теге Дымсу җирләр булды, бүлмәләр, ярым менә шундый бүлмәләрдә дә яшәдек, тегесендә дә зарланмыйм, бу шулай кирәк булган, аңлары өчен тормышны түбәннән мин шуңа күрә дә Галимҗан Ибраһим әсәрендә шикелле без тормышның түбәннән күтәрелдек дип мин әйтә алам дим. Шуның түбәннән күтәрелеп хәзер 9нчы катта яшәйм. Шуңа күрә теге подвалдан яшәй башлаган идек. Шуңа Канәгать булырга кирәк инде, барбер барсына да менә шул теге ярату дигән әйберне әйткән идем мин. Артык яратырга ярамый. Артык яраткан балаларны теге бик сиңа да бик кадерле булгач миңа да алыйм әле ди. Аллаһ Тәгалә әйтә, син яратасың, мин дә алыйм. Менә гадәттә бик шулай була бит. Бик нык ярашкан диләрне алам. Мин шуңа күрә инде бик яратмам. Аллаһым мин шамасын белеп кенә. Һәм җәлләү мәсьәләсендә дә. Менә җәлләү дип әйтәбез, кызгану, нитү мәсьәләсендә дә менә бу мин
Бәхтиярны да кайчагында ул бәлки олай да түгелдер. Ул без бина сынау бергән, без Бәхтиярны шулай бергәнгә Аллаһка рәхмәт кенә әйтәбез. Аллаһка рәхмәт. Бүтәнне бирмә Аллаһым. Бүтән шундый кайгы хәсрәт бирмә зинһар. Менә шу безгә бер Бәхтияр шушы җиткән. Менә шушы Бәхтияр без беләбез. Барабыз Алла бирсә безнең менән үзебезнеке бүтән зур кайгылар, хәсрәтләр бирмә безгә. Теге үтеп китәчәк ширләрне генә ансам үзең кара. Булай дитмәдибез. Шуның шикелле мин Бәхтияр тугачтан мәйтәм нишләп ул булай булды бикән нишләп булды инде бездән төрле сәбәпләрне эзләп карыйсың бит инде. Кызларыбыз Аллаһка шөкер сәламәт нишләп Бәхтияр шундый дип. Ну ул һәрбер гаиләнең күпмедер гаиләләрдә проблемалар бар бит инде, авыру балалар бар була дигән кебек. Ләкин миңа хатыным әйтте, син ди бер кайттың да ди, мин теге йөкле иде бу вакытта ди. Син әсәренеп кайттың да ди. Мин фәлән абыйларда булдым, аларның балалары күрдем. Аларның шундый авыру балалар бар икән. Шуны шул хәтле җәлләп сөйләдең син ди. Диге менә нык итеп ди. Нык алгасын җөрәгеңә итеп ди. И Аллаһка тәгълә менә син шундый кеше икән. Әйтәләр бит артык кызганырга ярамый. Менә син иттең, менә мин сиңа бирәм шуны җәлләгән эшең ди. Шуның шикелле мин бер шушы җитте димән дә бик теге мин хәленә кереп булыш ничектер ярдәм ит. Ләкин артык җәлләргә һәм кызганырга ярамый дим. Булыш калган хәтле булаш теге шын ниңнән кайбер кеше әйтә бит. Эй балакым менә шулай. Шуңа күрә яратканда да хәнни кайбер кеше менә яратам дип акчасын төртәтегендә бер сәйме әтиң күрмәсенме ди монда тап күксәмә тиксәйтә әниң күрмәсенме менә мосын тәфир ахыр чиктә бала кем була үзен генә ярата торган һәм әтидән дә әнидән дә тегесен бусын өмет итә торган кеше була. Без шөкер мәктәп елларыннан ук Айсылулар эшли башладылар. Айсылу эшли башлады. Без теге булышып кертмәдек берсендә укытырга, теге хәзер битендә укытырга булыша. Бәлки кирәктер, мин белмим, ләкин мин бер ике тапкыр булышырга тырышып карадым. Мин барып чыкмады ул. Күрәсең Аллаһка тәгалә дә син бүтән шәрәк кит инде. Син барбер булдыра алмыйсың. Булышуыңны үз хутлары белән башлады. Үз хутлары белән укырга да керделәр. Үз хутлары белән үзләре бара. Үз көннәрен үзләре күрә. Анда кемдә әйтә, алар акча кайтып бирергә тиешсең, алар сиңа акча бирәме, тегесе мосын дип теге бәлки башлангыч чорларында ук. Үзләрен карау бул бит инде, үз булышу бит инде. Әти әнидән акча сорамыйча үз көннәрен күрү зур бит инде. Син аңлады, менә шушылай итеп үстеләр, мин рәхмәтле үземнең менә теге Аллаһ тәгаләмә беренче чиратта менә шул гаиләгә. Аннан соң менә син әйттем бит, берсе шулай дигән, ут белән су дигән. Чынлап та шулайдыр, теге миндә дә мин килеп җиткәчрәк эшләргә тырышам. Хәзер инде минем шундыйрак теге азрак теге вакытында эшләп өлгерәлмим. Һәм мин аны кайчагында файдасын күрәм, чөнки менә бүген эшләргә кирәк дип уйлыйсың. Менә эшләсәм, аны ягадан икенче вакытны буйлап өлгермәм була. Миңа килеп треллерге тигеш минем өчен. Мин треллер беткәч утырам, төнү утырырга мөмкин. Мин аны комиссиягә җиткерәм, ләкин миннән теге вакытта эшләсәм, алай булмас кебек ул, алдан эшләгән вакытта. Ә менә Фидания, мәсәлән, укытучы булып эшләгәч инде ул профессиясе дә шундыйдыр инде. Күнендә нинди эш булырга тиеш, ул бөтенесен бетермичә, хәзер дә менә мәдрәсәдә укып кайтабыз. Ул шул өйгә бирелгән эшне эшләп бетермичә, ул ятмый. Мин мәйтәм, яра кит барасы көнлегенә мин нитермен әле дим. Үземчә һаман Айсылу да шундый безнең. Айсылу да кайтып керә. Шин бетермичә та. Лейла да минем ни анда. Теге менә мин шул сорауны гына сорамакчы идем. Кызларның кайсы сезгә охшаган? Лейләсенең нисе характері миндә ул электре тиз анда теге техника якларын ул ала инде ул Айсылу теге жинстивинс теге малай дип теләдек бит инде без малай дип теләгән күрәдер инде. Лейләдә ул теге менә бу компьютер анда уларны бик миңа караганда да ул безгә бик әйбәт инде, аны сорый бездә. Теге ашыгыч ярдәм машинасы дигән кебек Айсылу да шалтыраттың, син өйрәт безгә, син моны өйрәт менә дип. Ул ягында шул теге менә талантлылар битенсә дә мин аларның теге башка ачылып бетмәгән берничә талантын күрәм, бәлки алар киләчәктә ул талант ачылмасмы әле, ачылып китмәсме дип мин әкрен Фидания әйтәм, әйтәләргә дип. Чөнки Лейла бик күп, Айсылу да Лейла да бик күп теге аралашалар, уйланулар һәм Лейләнең бигрәк тә теге җирмәгән җире калмады, аның теге үзенчәлек язучылык казан итеп карады, аның Лейләсе дә Лейлә дә нәрсәкәйдер, бәлки чыгарган булды аның дип мөмкин инде Худай белсен. Ләбибай, менә әле мин теге тапшыруга әзерләнгәндә барбер бит инде киләсе кунагың турында бераз кызыклырак әйберләрне эзләргә тырышасың.
һәм мин менә шундый язмаларга юлыктым. Әймә, сез бит үзегез дә яшь чагында бик кызыклы кеше булгансыз. Бик теге стилягы дип тә әйтәләр бит инде. Озын чәчләр белән комсомол секретаре булып та, киң теге клеш шалбарлар киеп тә әймә. Әле менә галстукны да сез иң ярата торган кеше, яшьтән үк сез галстукның менә бик теге ачык төсләрен. Менә ни өчен бүген дә сез бик сирәк бит инде хәзер ирләр арасында галстук киючеләр теге рәсми ниндидер ниләргә генә. Ә сез һәрвакытта матур шундый ачык галстуклар киесез. Менә моның сәбәбе нәрсәдә? Мин аны үземдә әйтәм. Ул менә ничектер, менә мин ничек дип әйтәләр, мин әгәр дә бер кешегә предан икән дигән кебек, менә теге эш мәсьәләсендә мин теге Роза Туфитрова эшләдем. Аннан Роза Туфитровадан мине Туфан абый сорауга килеп 1 сәгать яшәп утырганнан соң, мин сине алып китәм дип Туфан абый Яшьләр союзына Литван директор. Минем Роза апага килдем, мин әйтәм, мин ташлап китә алмыйм аны. Мин аңа әйтәм. Юк, аның белән сөйләштек инде без. Роза апа әйтә, мин сиңа фатир бирәм, бар инде. Мин бар, алып фатир бирер хәтта. Теге ниндидер шундый әйбер бар минем менә шундый теге. Җанга якын дигән әйбер, шундый әйбер дигән кебек. Мин пионерга кирдем, мин пионер галстугын бер тапкыр да салмадым теге ни. Балалар бит кесәгә тыгып нитеп куядыр чыга. Мин пионер галстугын мәктәптән кайтып куйганчы, или интернатка кайтып, интернатта да бераз тордык. Мин шуны салмыйдым. Ул минем кигән ул менә шулай җиргә тиеш. Ул стол булырга тиеш. И менә шуннан калдым мин, белмим, аннан соң мин аны нәрсәгә әйтәм. Хәзер ул шуннан да калгандыр, ул теге гадәт дип әйтәләр бит инде. Ул миңа шарыф уравында үтте бер караганда, дөресен әйткәндә теге. Менә моны салсам, миңа салкын кебек анда, миңа салкын кебек. Мин сиз әйтәм, нәрсәдер җитми миңа анда. Миңа нәрсәдер җитми кебек. Шуңа күрә мин аны галстукны мин аны карап җибәрәм. Мин инде теге базарда йөрсәм, мин мәтрүшкә белән танышканнан күңел белән китә алмыйм. Мин мәтрүшкә күрсәм инде, гәрчә өйдә минем мәтрүшкә җитәрлек, әллә ничек тыйнайм. Но мин тырыш китә алмыйм, чөнки мин тулхат яратам мәтрүшкә чәйнәйм. Чөнки пешән чапканда, әниләр авылда пешән чапканда, авылга сөтле чәй эченә мәтрүшкә салып килә. Аннан да тәмле чәй юк. Истәре шундый ул чәйне рәхәтләнеп. Хәзер дә мин теге Балай таламлап торамын мин чәйгә, сиңа сөтлеме, сөтсезме дип сорыйлар икән, мөмкин булса сөтле димәйме, мин шулай гадәтләнгән инде. Әгәр юк икән, мин проблема юк, бер нигездә, всё мин сөтсез дигән сөтсез, бер нинди яшелме түгел миңа кирәкми, нидә бирәсез бирегез. Шуның шикелле, ну менә бу теге мәтрүшкә чәй шуннан калды. Галстук менә шушы, аннан соң ул аерылып тору дигән әйбер бар. Минем теге Есенинның нишә бар ул. Теге менә нинди теге кешедән аерылып торырга дигән әйбер куяндыр килгән миңа. Теге шушындый әйбер бар иде. Ике случай вакыйга сөйлим. Берсе Есенин. Есенин үзен теге литератур теге көн сайын сфоткала. Көн сайын сфотка Есенин тагын тәрәзә баткан, Есенин тагын өстәл җимергән диде. Махсус булса да эшли, чөнки аның менә шулай итеп керсен күрсеннәр ди, мине танысыннар ди. Теге ул бит теге тәрәзәгә, әгәр син йодрыңда сугасың икән ул вакытта, син махсус суккан буласың, ул судебный әйбер була. Син терсәң белән булай суга да икән бу терсәге белән әйме. Ул ялгыш төртелдем ди. Теге инде ватты диләр әйме, ну мин аны ялгыш төртем. Аңа теге аппаралар итәләр, ләкин скандал газетта чыга шуның шикел. Бу инде теге шаярып нитүдән дә бер караганда, ләкин аның төбендә ни бар? Бер әсәр яздым, шундый бер эротик дип әйтгәндә шундый рагын ул яшик шырында Туфан абый әйтә. Мин синең ди әйбереңне укыдым ди, ул әйбереңне ди. Ул ярый ул менә син бит яшь кеше бит инде. Менә бул ярый безгә андый бер ясак инде ди, шундый ди. Ну син нәрсәгә алар язган? Туфан абый мен әйтәм менә шундый дип яздым, кешегә ошамасын өчен. Хәзер шулай язалар драматурглар, язучылар, бу кайбер язучылар кешегә ошамаган әйберне игътибар иттерер өчен кешегә ошамаган әйбер кертәләр. Киноларны күпме бер романны, киноны күпме каугаладык. Булмаган әйберләрне кертеп язды бит. Без аны безнең милләтне мискыл итеп күпме әйберләрне анда яздыйм. Алар шушыны кертәләр махсус, штаб раздражать. Кешегә раздражать итсен дигән. Мин дә менә шуның шикелле үзем дә белмәстән Туфан абый әйтә, менә Есенин булган бит, Есенин әйттергән. Бу минем визитный карточкам, бу минем беләм аны әйтәм, кешеләр миңа хатлар килә. Синең булай берне укып, идәнгә атып бәрдәй гандаймы журналны. Аннан соң әйтә, аннан барып алып бу кызык инде без аны. Чөнки татар кызлары күбесе менә шулай булалар, килгәч дигәндә киткәч менә теге авылдан төшеп китәләр, иреккә чыктык дип. Ул чынлап та җирлеге бар бит аны. Безнең татар кызларының мин беләм теге адракана урашуга хәвәс булып киткәннәрендә булды.
şunu көргенім болды. Иптеш кыздарының әйберләрен теге студентларында инде булды. Теге башкачарак жол белән киткәнлекләре дә. Шуңа күрә барбер аларны күз җумып булмый бит инде. Аларны да ничектер язарга кирәк булгандыр дип әйтәм инде мин. Шушындыйрак Ayrılıp durу менә сезгә шушындай үз шулай барады. стилегезне Шуннан соң булдыру. мин аерылып торуны минем белән укыйдыр бер көнрәк университетта укганда яшел күзлек киеп йөри. Мин әйтәм, мин аның кайҗырым белән кимәле дидем дә, мин кыш көне кара күзлек киеп йөрим, кояш күзлеге, кыш көне. Шуннан миңа инде бөтенесе тек бу бит кеше сорау туар, нишләп кыш көне дурак көсле, юләр төсле күзлек киеп йөрисең дип сорыйлар бит. Сорыйлар да, нишләп йөрисең? Әллә теге Күз белән проблемалар бармы? Теге ни проблема, ни бәрелде берәрсен. Юк, мин әйтәм, чыгарып китәм менә. Юк, мин әйтәм, все нормаль. Теге кеше игътибар итә. Ул Аллаһ Тәгалә бит карап тора. Бер заман берәү ишекне ачып та җибәрдемен. Лав итеп кенә китереп берде. Менә урда күзлек. Менә шуннан соң күзлегендә киясе килмәсә дә күзлек киеп йөргән. Сорап алган кебек булды ди. Аны Марат Закир анысын мәзәк итеп язды да, сорап алган кебек булды инде бу дип теге. Чынлап та менә бу шушындый әйбердә булды. Ул мәктәп елларында безнең теге ул үзенчә мәктәптә безнең модалар киреп алды инде. Ул менә шул чынлап та шалбарның балаклар киң булулары, андай аңа бер тин акча төзүләре ул шалбарларның теге асларын анасын теге казаклар кебек теге шундый кипкалар бар иде. Аңа чәчәкләр кую, шалбар балагына чәчәкләр куюлар, алар да калмады безнең. Чәчәкле күлмәкләр иде бу модада, аны якалар чыгарып 9-10 классларда шундый иде. Аны озын чәч үстерү китте. Мин җитмәсә сез әйтәсең, дөрес әйтәсең. Комсомол секретары мин 9 класста үземнең чәчем озын иде. Мин кергән сайын класс җитәкчесе бу фагында сыйныф түгел инде. Класс җитәкчесенең сүгә Розалина апа. Розалия апа, тим бит комсомол секретары ди. Минем бу малай бар, ул инде чәчен алдырып куйган дигәндәй, мен әйтеп кенә утыра инде дигәндәй. Аннан карады, син нишләп син андый ди, син бит комсомол секретары. Менә ничәптер теге шул аерылып тору кебек нәрсә шул вакытлардан киләйин. Анда да галстук төшмәде инде минем галстук. Ул чагында әле галстукларны мин мондый теге сары ридәргә бик күчмидер инде төсләргә. Анда инде ул хикмәтләргә. Менә Аннан мин бит фото белән җенләнәдер. Фото белән җенләнгәндә ул игътибар ителгән. Шуннан да киләдер инде. Фотога төшергәндә кемдер аерылып тора анда, нәрсәсе беләндер аерылып тора анда. Чәче бөдрәлә булырга мөмкин берәүнең андаймы, кемдер мыек икенче төрле кызыгаймы, кемдер күз анда кызыгаймы, кемдер нәрсәседер. Шуның шикелле мин сары галстук киеп фото төшәм икән әйтик бер җирдә. Миңа инде төшерүче әйтә. Әллә каян күреп тора инде. Ләйбе бабый ди. Шуның шикелле аннан гына да түгел. Яратам менә шундый теге Мотор булырга, аерылып торырга чынлап та ул бит Сирый, менә ул мин карыйм теге, ул теге дөрес кимәгән дип күп әйтәләр. Элек бит ул партийный вакытларда, аны ул теге без бит инде булай да мәктәпләрдә укыганда униформа белән балалар, кызлар бер төсле, гәрчә мотор кызларның ул теге ул бер караганда булырга тиеш униформа. Мин аны теге яклыйм хәзер, чөнки аерылып торырга тиеш түгел. Анда жарый ул. Менә партийный номенклатура ул бит инде булай да серик күлмәк, булай да серик кара галстук әйме. Шундый мен хәзер карыйм аны, кызыл галстук такканнар бар. Шундый приятный натур дигән ниге теге түрәрәк кешеләрдә инде барбыр. Бу минем галстук инде ширин дә әйтәм, ана шул теге бер сметрушка булса, кибеткә гәсәм базарга. Мин әйтәм, галстук карамадык бит без тагын дип китәм инде. Инде ничә галстугыгыз бар? Шактый инде алар кайберләрне теге аның бит хәрбисенә ул бит хәрбисенә күнбәккә тур китерәк. Ул бит аның костюмга һәм күнбәккә күренүсе бар аның. Әле мин менә шуна исем китмидер, ләкин әле берничә кеше шулай итеп шундый матур галстук. Үзенең милли бизәкләре дә бар, үзе кызыл. Аның әле кайсагында шунысы да бар. Аның ул галстукның бит әле тик үзара әйтим инде. Аның бик кыйбатлары бик тиз итә. Бик тиз җомарлана, бик тиз туза дигән кебек әйме. Аны әйтеп булмый халыкка, бу бик кыйбат шуңа күрә җомарлан дип. Моны җомарланганы киесем килми. Бар шундый шызлыгына 150-гә 250 тәңкәләргә аласың. Шундый әйбәт, шундый кисәлтра, матуртра. Формасын да югалтмый. Хәтта шундый бик кигән Мәскәүнең бер татар язучысы да килеп керде, мин сары галстук булып тора. Ой, син ни галстук ди. Болай әйләндереп кенә карадым, әйтәм, бу сразу аңлады инде менә әйтәм, бу маркасына моны карады бу теге әйтәм. Моннан белде 150 тәңкә икәнен әйтәм шунда. Теге сиздермәде миңа 150 икән. Ну ләкин ни әйбәт икәнен күрде теге. Шул Зифат хакимдән кибеттә очрашабыз берсендә. О, әйбәт галстук алгансың, каян алдың аны дип әйтте. Югы сен теге дип булмый бит инде 150 тәңкә генә ул любой кибеттә бар ул дип инде. Ну бу кием мәсьәләсенә шундый инде.
Şundan kalgan. Benim tege kişi kulakka kire, benim kişi kelinip sen aytam kızım sen tыңla degenden, kızım sen aytam kelinip sen tыңladır sürege. Mene Robert abi Ahmetcanov aytadilar, şunu şagirne, men tek kulakka kire bit ol. Robert abi adrak keyifli bolsa da, keyifsiz bolsa da, anın her wagt sarla bolar dege dise. Şol bar pikserlik bolar dege, pişak ötken bolar pikserge bolarның şol bar dise bilen. O kirip kalamlar şuna. Ham aytam ul ütüklengen bağıtır. Kimdir tege ölgürelmi ütüklenmeni yok barbar tege seni iktibar eter. Özüm de iktibar etem. Şalvar ütüklengen bolsa dep koyasan koşsan deymen. Lakin tege kişini de anlaysın. Yolda жүрген, hamon yolda nite hatana da ölgürelmi turganlar. Lakin barbar tırşasın indi. Tırşasın. Şulay, Labib abi, mene şunday rahat sizin bilen сөйлешип отырайымы? Сизне тапшыруга күптән чакырасы килә иде һәм менә бүген очрашканга шундый сөенеп утырам. Күпме үзем өчен гыйбрәтле сүзләр ишеттем. Тапшыруыбыз инде ахырына якынлаша, тагын 2 сәгать сөйләшсәк тә без әле сөйләшеп туя алмас идек мәгәен. Минем тапшыру ахырында шулай бирә торган бик банальный гына, бик гади генә бер соравым бар. Мин кешенең хыялын сорарга яратам. Мин аны юкка гына теге сорау юктан бирмим. Мин ул сорауны биреп, ул кешенең киләчәккә нинди уй фикерләр белән яшәгәнен, бу кешенең киләчәккә ниндирәк өметләре бар икәнен беләсем килә. Шуңа күрә бу сорауны сезгә дә бирәм. Менә сезнең хыялыгыз нинди бүген? Benim indi bu meselede etkilegen var özüm. Birinci şiratda benim yakın Bizden mene gailem, yakın kişilerim isen sağ olsun edeyim. Mene şuşa min koy varsan da şunu ettim. Birinci benim en zor xiyal şuşa. Allah isen sağ olsun, tirek bulup dursunlar, siyiniş bulup dursun harbattaki kiyiniş bulmasın idi. Allah'a teala benim. Mene şularını kuş karasa da istoklar ayarda bitmeyen şuşlarını. Anlasın benim yine şuşa benim böyle orlaşa turgan, mene buluşka, mene yerden bitken kişilerge ettim. Onlar hayır haklı olarga benim. Anlasın benim ettim. Indi elik alı dilemesem de xatirim men düşman kılıp bulganlarga. Ol bit barbar Allah Teala sen meni getirip qoysa. Sebep şeýtesden alar. Menen düşman diýip jireyim, belki olar düşman da tugul. Olar da bit ne üçindir kirek bizge turmuşda. Olar menen kirek. Olar koşaganda olar bilen men goýberler bilen men eýbetde münasebet turdy. Ol şoýdy bit. Tege dostlaryňa sirriňni biksirep bitirme, o senin düşman bulugyň bardy. Düşmanyňa tege bitirip taşlama, o senin dostun bolup gitirýän kim berkindi. Şoň şekilde mene bu eýberlerine de dilim men. Andan soň şuluk mene tege kengeytemin de özümüzün mene Qozan şonday bolsa mene şetillerden ilerlejek şu miniskilara ýörüp gaýtganasyň bizning Qozanda şulay bolalap atgan bizning Qozanda bar bir şoğuşturup garasaň başga şäherler bilen eýbet Tataristan şoğuşturup garasaň bütün nersesi bilen kişiler nileri bilen isen sowsa awullar bitmesin edip awullar men ýaşatasym kilip mene şunday bir 2019 ýyllarda andy hyýallarimda bolup aldy ýördüm mene şu awullaryny oktanyş ýagynda özümizning awuluny mene hyýallar limen ýaklaryň nindidir mene bar minneti motorlistik kilip bakşa şylyk nisinden kilip mene hakimiyet başlyklaryna Ramil Mulli mene Müslim awulun Ostim raýonyna şeýtip mene tyrışdy bitirişini işlep hanyjykamyz ketwen kama gitdim. Şonuň şekilde mene dindidirtigi igilikli gameller, izgi gameller kalasy kiler. Men häzir bütün şeýle kişige bolsun edin. Men mene nişepdir Ekrim Barakow bir Kazakov degen mene şu şähs bar bizning İshak Kazakov anyň malaýy uly tege Hacı Murat Kazakov apuşturunda belki berengilerle oturgan resimini yasan kişi. Şuşlarını kalkıtıp kitabı işletip, şunu işletip çıkarasıp kele. Ol ekringine borayındır. Min tege onday qanatlı işlerim var. Hacı Maksudiy awullarında, onların yerlerine, Tarsu awulunda negizden işletesi var. Bular da benim hıyallarımda tege. Sen oşrası tileklerim de, hıyallarım da. Bu indi şuşundirak. Şuşu Tanış il bolsun, tanış dünya bolsun degen bu birinci şeratda bolgat. Menim mene şu milletimning şähsleri bolsun, isen sog bolsunlar mene hazır ýogaltylar, arty ýogaltylar mene ülkeneye barabız. Olar bik mene ansyndan atylyp da bolmaýyn dolay birden. Andan indi mene bu zor hyýallarynyň birsi dol. Mene bu hajga baryp gaýtgaç bigerek de şol mene bu mene haj fotosyny görsetdiler. Bu mene bizning jerşimiz İlsaf Yoldan da yürüyüp. Ömrede yürüyüp, şunu küsetip aldılar. Mene yüreklerine eşep gittiğinde, nişep mindan da tugul degen, şunu dedim, mene anda bir barıp gaýtgaç ol, mene. Min ete, o özü, anda awurlukları var, özünün şunun ileri var. Lekin ol awurluklar ıntıla koyucu bitkeç. Mene, kinleşip matur etip deginde, oturabız bütünü bizde, rehatlerini dedik. Ya adam şol hisleri yarar ama. Kaygıvat taşıyam dedik. Hem benim şursa en zor hiyarlarını birisi, menin de
kitap ezberledim. Bu Hocname. Benim Hocname degan tomliqlar çıkarası kile. Bu bir tur bir bizning öyle qaysı asırlardan anın tüp Simit Başı Savar oyunlarına tutaşa birinci Hocname yazgan Murtaza Simit Başı. Onlar sulardan alıp buna bu mercaniler bizning indi Rıza Fakirtiniki jugalgan anıqın tabırga idi. Hocnameler şuşlarının münekle tomliqlar çıkarasım kile hocnamelerin özümnikin ahırkı şiratlarda koyup. Ol bir xiyal idi. Ondan sonra bu medresede okuğanda da şu buna Pushkinlerin şiirlerinde Qaribin'in Kur'an'a beyler şiirler Lermontov'un da var. Anda bizim Tatar Toqayniqlar bütünüsün qarab çıganda benim de mine şu Kur'an'a beyler şiirler yazasım kile mine şunday tege ihlas mine şunday. Tağım mine şu hacıga barıp mince tapqır barsan da duymasın ki mine hacıga barıp qaytırayım. Gerçi mine tavga mindim 600 metrli tavga sizde mindim an Allah'a tegalagına yardım etti. Ayak ağır özümün ayak bilen tek azrak ağırtayım. Nişik istede mindim dimine şundi Güç biri. su yarıyanda istede su sattılar. İçerisindeki 15 metre sayın su anda degen gibi inişinden indi. Güç birip minip düşürdüm. Kadir minandan miner o meşik ne miner şundi kadar. Miner şu tavlarına da gördüm. Miner o rehat bir bizgili. Miner şu dinge beyli. Miner şu şiirler. İsimkiler ettik. Miner başkalar da şunu okup miner anlasınlar, görsünler, dünyanın rahatı, dünyanın motorluğu. Fikirleri özgersin diyen. Fikirleri özgersin diyen ebrey. Biz indi Müderris Ağlam diyen şair bari biz dostydik biz. Şol vafatına 10 gün kala minana intervyu aldım. 27 soru verdim maxsus Toqay yaşı ne beylemindi. Şonda min ana soru vergende o söyledi. Ömrünün bir köbülüşü şaley veley üttü dedi. Hem ol benim de kupmedir ömrümden kupmedir şu şaley veley üttü. Şuna göre mine şu şaley veley ütkenleri işte benim kadir mine kılda kıyımıldatalmış kompüter yanından gidip bunun işlerge. Çünkü tegiler için min işler oturam deyip öyle min Allah'a şükür. Müderris abi mine ukunu vetti. Şaley veley üttü. Dedi. Şuna göre kişilerge benim ettirettilerge benim bizim qaravaşlarga da şaley veley ütmesin idi. Zoyaga degan söz idi. Zoyaga ütmesin idi. Eremge ütmesin turdu. Yaxşılık, iyilik kılıp ütsün. Çünkü bizning barasız yerimizde, bargan yerimizde bizden nindi bakşap geldin, köpme kiyimden nesterap geldin dip soramıylar, nindi gameller kıldın dip sorayacaklar. Şulay. Labi babay, mine siyini bitiram. Şul hayli köp xiyallarıgız. Bu boş xiyallar tugul. Bular indi barsısı da işlene turgan işler eybet. Turmuşqa aşırası turgan indi boşlangan işler. Şuna göre min sizge bari tek mine şu işlerge jеңillik birsin Xuday. Şularını turmuşqa aşırıp ele şu işlegen işleringizden lezzet de taup imin turmuşta yaşarga yazsın idi degen tilekler bilen tapşırını bitirem. Lekin tapşırını biz eydegi sizin ijattan tağın bir şiir bilen tamamladık. İske çürüp olarak gerek. Baribir bizning hozir yaşda bora degan kebeginde bizning shunday zo'r shaxslarimiz men orlashib qolgan Tufan abi Minnuddin Naraymi Razil abi so'nggi vaqtlarda Valiyev shunday tegi bir de o'lmaslar kebegi kishilar bir de o'lmaslar mana Alloh shunday ko'ngillarga netib dedilar bir Qasim abi Usmonovlar ham shunday tegi buni o'ylab qo'yasang ular tegi mening tegi etigimde eniyimde tuguleymi tegi bu lekin nindidir yoqin buna shunday kishilar bo'ldilar alar emal boshqalar da bekum Müderris abi shuluq Dilshod abilar mening shoir Dilshod abilar ham shoirlar arasında da har birisi mana shunday obiyim kebekler bek ko'p mana shu bo'ldilar shularning tagi yo'qsanib sog'inib dem Muhammad abi Mahdiyevlarni isk olmishni Oyaz abi G'ilajevlarni yana ular tagi biroq men har vaqt xayr haq bo'ldilar mana tagi Allohga shukr rahmat olarga mana shuni men shular bilan uchrashtirgan Ilhom abi Shokirovlarni ko'rishiblar qoldim Elfiya Fawzalova bilan quchoqlashiblar yo'qtash bilan Nişik münəşqlarını etmişsin, şular münəqilini etib durada hem yaşqana münəşqlıqdaki balaşaqlarını iske düşürəsin, balaşaqlar. Biz üskende münəşqşulay edib, bizim şuşunday vaqtlar edib iske düşürəməyim, diyetimiz tümüzümsə. Lakin Allah'a şükür, bugün etiyimiz etdik, ayrışıb yaşasak olan qoşula bəyim, eniyimini yoğaltsam da.
әбиләрем югалса да минем өчен дип улкайым дип торган булсалар да, ләкин менә шуңа күп әйберләр безнең хәзер киноларда һәм хәтерләрдә генә калып бара. Менә шушыларны уйлап язган менә бу шигырь иде бу. Аңа язганга да инде менә 4 елдан артык вакыт киткән икән. Менә балачагын кем сагынмый икән дибез. Без әйтәбез әле бер көнне җыр тыңлап киләм машинада. Балачак дип шундый җыр язганнар. Бик теге искә төшеп китте балачакларымда. Кайтып булса бик кайтып килергә бик үсмер чакларга, балачакларга. Хәзер инде безнең яшьтән дуслар китеп бара, менә тагын бер сыйныфташ китеп барды, шушы көн генә әкрен генә алар китеп бара. Шуңа күрә шундый бер шигырь. Балачагын кем сагынмый икән? Кем юксынмый икән үткәнен? Менә мин дә ашыкмыйча гына хәтер йомгагымны сүтәмен. Күп әйберләр истән чыккан инде. Онытылган байтак нәрсәләр. Тик нигәдер шундук искә төште. Агач мәктәп, лавка, кәнсәләр. Искә төште карга буткалары. Искә төште таяк атларым. Кул сузымы гына җирдә кебек и самими гамсез чакларым. Искә төште кушкардагы лампа. Миштә тәгәрәткән бәрәңге, сәндерәне, такта сәкеләрне оныталмам инде мин мәңге. Оныталмам күәс мишкәсендә, истән чыкмас кайын чырагы, кара эшләпәле радионы ничек инде истән чыгарым. Искә төште шикәр кискеч белән, зур-зур шикәрләрне ватканым. Искә төште бозда аяк тайып, карлы суга төшеп батканым. Искә төште тал чыбыгы тотып, бәпкә саклап яткан шакларым. Искә төште тәүге мәхәббәтем, аңа язган соңгы хатларым. Урам тулы балачага идек, шаугыр килер иде бар урам. Авыл янындагы һәр әрәмә безнең өчен булды кар урман. Һаман истә ташу киткән чаклар, көтү көткән чаклар ширатлап, якын килергә дә куркыр идек авыл читендәге зиратка. Әти, әни, әби искә төште, авылдашлар, күрше күләннәр. Кайберләре шөкер исән әле, бик күпләре инде үлгәннәр. Күп әйберләр онытылган әйе, күп нәрсәләр истән җуелган. Менә әле үткәннәрдә булып кайтып киләм зират буеннан. Менә шундый. Уйландыра торган һәм чынлап та менә гомер узган саен Ләбиб абый ул бит яшьлек, балачак, үткәннәр алар күбрәк искә төшә. Ләкин менә бая сез әйткән фикер әйме, менә шул үткәннәрне искә төшергәндә үкенерлек әйберләр булмасын иде дигән. Шулай булсын инде. Теләк белән төгәллибез тапшыруыбызны матур гамәлләр белән генә, халкыбыз сагынып искә ала торган гамәлләр белән генә. Бүген бәлки ул гамәлләрне аңлап бетермәсәләр дә, менә шул ук мирас, безнең мирас журналы, анда чыккан мәкаләләрне бүген бәлки шул дәрәҗәдә укып аңлап та бетермәсләр, ләкин еллар узганнан соң ул безнең халкыбызның тарихын сөйли торган менә шундый инде мөһим мирасларыбыз булыр. Шуңа күрә рәхмәт сезгә тапшыруга килгәнегез өчен, рәхмәт сезгә менә шушындый халкыбыз өчен башкарган хезмәтләрегез өчен зур уңышлар теләп калабыз сезгә. Рәхмәт үзегезгә, рәхмәт барыбызга да. Хөрмәтле милләттәшләребез, бүген Дөнья студиясендә кунакта шагыйрь Габдулла Тукай исемендәге дәүләт премиясе лауреаты, безнең Мирас журналының һәм Мәдәни җомга газетасының баш мөхәррире Ләбиб Лерон иде. Әңгәмәне Энҗе Шәйхетдинова алып барды. Киләсе очрашуларга кадәр саулашабыз.